Рәмзи Гарифуллин да оригиналь жанр остасы буларак, үз заманында күпме кешене серле, мөгъҗизалы цирк дөньясы белән таныштырган. Шушы көннәрдә артистның тууына 100 яшь тулды. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының эстрада бүлеге гөрләп эшләгән 60-70 елларда сәхнә түрендә халкыбызга хезмәт иткән күренекле җырчы биючеләр, нәфис сүз осталары, музыкантлар белән бер рәттән оригиналь жанр осталары да бизәгән. Алар арасында үзенчәлекле язмышка ия талантлы артист, иллюзионист, кызыклы фокуслар, мөгъҗизалы манипуляцияләр күрсәтү остасы, Бөтен Россия эстрада артистлары конкурсы дипломанты Рәмзи Гарифуллин да бар. Быел аның тууына 100 ел булды. Талантлы кеше булды. Шунап әйткәндә, фикерләре талантлы булды. Ул үзе бигрәк тә акыллы кеше булды. Таланты аның алтын куллары. Реквизитларны үзенең эшләделәре. Иде пример булды. Менә кара улым ничек эшләргә кирәк күрсәтәләр миңа. Мин бик яхшы рәсемнәр ясыдым. Талантлы бөтен яктан ул талантлы кеше. Рәмзи Гарифуллинның улы Рамил Гарифуллин танылган психолог һәм психотерапевт, язучы һәм публицист. Россиядә беренчеләрдән булып манипуляция психологиясе буенча хезмәт иткән автор. Фокус ясау өчен бик игътибарлык кирәк, талант кирәк. Фокус күрсәтәдер кешеләр и менә бу реакция карыйдыр. Әгәр реакция бара, кеше сөенә, ун тагыл күрсәтә. Менә бу иң мөһиме аның кыйммәте бур. Аның тормышына, гомеренә мәгънәсе менә бу кешеләргә күңел ачу. Ул фокусны күрсәтер төрле урыннарда. Кайберләр бит сәхнәдә генә күрсәтә. Юк, ул любой вакытта урамда. Но кинәт кенә менә кешеләр белән очраша, күрсәтә башлый. Кызык булсын өчен. Башта фокусны күрсәтә, аннан соң сөйләшә башлый. Ул кешенең күңеле ачыла. Аннан соң айда сөйләшик әле. Аның булмады шундый педагоглар юк. Үзе өйрәнер, уйлыйдыр ничек бу эшлә. Бөтен фокуслар серләрен ул үзе ачты. Рәмзи Гарифуллин Башкортстанның Тәтешле районы Аксәет авылында туа. Казан театр училищесында укый. Эквилибрист, иллюзионист һөнәрен нәфис сүз сәнгате белән баетып, Минзәлә театрында эшли башлый. Армия хезмәтеннән кайткач, Рәмзи Гарифуллин Татар дәүләт филармониясына эшкә керә. Мәскәүнең Бөтен Россия эстрада остаханәсендә белемен, осталыгын күтәрә. Филармониягә Рәмзи Гарифуллин гаять кызыклы номерлардан тупланган өр-яңа программа әзерләп кайта. Әлеге программа концерт-лекция формасында була. Фокусларны ул кызыклы тарихлар, юмористкалар сөйли күрсәтә. Biz İlham Şakirov grupsunda yürüdük aның белән. Ул инде үз эше белән йөри. Мин әле аны сәхнәдә күргәнем юк иде. Иштә беләм инде менә шулай кешеләрне шаккаттыра икән дип. Хәзер залдан карадым мин беренче. Залдан караганда үзем дә шаккатып утырдым. Рюмка белән шарап эчә. Кызыл шарап. Менә каплап куелган аш җибәрә эчә. Җибәрә, җырлап та җибәрә. Карыйсың, рюмкада бер нәрсә юк. Шуннан кул ялы белән каплап куя да, ачып җибәрә. Тулып тора. Тагын эчә җырлап. Шуннан аннары анысын залда караганда ул кызык булды. Шаккат утырдым мен әйтәм, ничек мөмкин мондай бер эшләргә. Шуннан сәхнәгә кергәч бер заман сәхнәдә карап йөрү үзем бөхет юк чагында моны карап торам. Хәзер көләм.
Külem de külem şundan ilham eten sen de gülesin de kızık bit bir aytam. Ben aytam zalda bulganda şekerin kurbidireyim. Şu groşuna koyganda rümkünüm groşuna kısa da tege bina aşağı İstanbul'a da Civar'a da asla düşüp gideyken. Şuna külem bana şuşu kişi çok otura. Ol tiyatralını bitirgen kişi. Sanat turunda söyleyip. Karollerine oynayısı gelgenini aytdı. Artist, sen oynayı, şandıra halkını öz için eyvet bir tarafı özünün işinin ustası. Рамзи Гарифуллин күп фокусларны туплап, фокус серләре дигән китап чыгара. Иллюзия темасына багышланган мәкаләләре дә дөнья күрә. Менә сезгә беренче иң зур рәхмәтем шундый зур артистны искә алуыгызга. Без аның белән 61 елда танышкан идек, шуннан бирле һәр вакытта очрашып, сөйләшеп, киңәшләшеп йөри торган идек. Ул инде тәҗрибәле артист буларак, әле мин башлап кына йөрүче дигәндәй, ул миңа бик күп кенә киңәшләр биргәлидер ия. Рамзи абыйны багышлап, менә мин Казан цирк артистлары турында риваят дигән китап иҗат иткән идем. Шунда мин үзебезнең фокусникларны, фокус күрсәтүчеләрне, ничек әйтергә, күз алдаучыларны кулымнан килгәнчә тырыштым инде аларны истә алырга. Хаймушинский, Габдулхаяга Мушинский, Рамзи ага Гарифуллин, аннары Полина Полоника и дүртенчесе мен без дүрт фокусник иде филармониядә. Рамзи абый тормышта ул бик тыйнак кеше иде. Гастрольдә барасың, обязательно теге тамашачылар сорыйлар, авылларда бигрәк тә фокусыгыз бармы? Яраталар иде, фокусникларны яраталар иде. Һәр бер фокусник үзенең ниләрен, трюкларын, трюк дип атаялар инде, һәр бер фокусны үзе ясарга тырыша. Аның сире бар. Ул сирне үзе генә белә. Шулай булырга тиеш тә. Әгәр булмаса, кызыгы да калмый, тәме дә югала дигәндәй. Менә Рамзи абыйның ясалган штукатурка ниде. Ул хәзерге күздән караганда гади генә әйбер. Ул заманда кызыклы иде, тамашачыларны үзенә җәлеп итә торган иде. Һәрбер эшләнгән реквизит артист үзе эшли торган иде. Рамзи абый ничек әйтергә, ул тыйнаграк кеше иде, бик артык теге мин дип йөри торган кеше түгел иде. Ну, кешелеге бар иде аның. Ул үз заманында бер дигән артист иде. Бер дигән артист. Заманы шулай бит. Сире юк, сирләрне белү бик кыйммәт торадыр. Сирен генә белү кыйммәт торадыр. Әле әле ясас реквизитын жасасы бар. Күрсәтергә кирәк, осталык кирәк. Аның мәшәкате бик зур. Иң беренче артист булу кирәк. Бүгенге көндә Габдулла Тугай исемендәге Татарстан дәүләт филармониясе музеенда Рамзи Гарифуллинның серле үз куллары белән ясалган тартмачыгы һәм үзе туплап чыгарган китабы саклана. Филармониянең музее фондында артистның заманында сәхнәдә киеп чыгыш ясаган костюмы, фокус күрсәтү әсбаплары, фоторәсемнәре кадерләп саклана. Заманында театрда да эшләгән, Айрат Арслановлар белән эшләп киткән. Ondan soң филармонияда үзенең эшчәне 60-70 елларда Җавахир апа Саляховлар белән, Динә Сираҗетдиновалар, Илһам ага Шакиров, Әлфия Абзаллар белән бергә эшләгән сәнгать остасы. Бездә аның турында чыккан мәкаләләр, аның фоторәсемнәре, афишалары һәм тагын да кадерле инде алар арасында аның концерт костюмы һәм инде үзенең чыгарган беренче әсбап булырлык шул фокуслар күрсәтү әсбабы булган китабы саклана. Кадерле ядкар булып биргә килгән студентларга да күрсәтәм, балалар да кызыксыналар. Шулай ук безнең фойеда төрле кичәләргә вакытында үткәрелгән экспозицияларда да без аларны күрсәтеп барырга тырышабыз. 1982 елның 3 октябрендә Рамзи Малик улы Гарифуллин Кырымга гастрольләргә баргач вафат була. Ул Казанның Яңа Татар бистәсе зиратында җирләнгән.
Бүгенгә шулар, мин Элза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр сау булашам. Исән имин булыгыз.